күргәзмәдә бу төп экспонатлар 2 томда. Бу беренче басма Коръән ул Казан гимназиясенең Азия типографиясендә 1803 елда нәшер ителгән. Бер гасыр дәвамында 2 миллионнан артык данада чыгарыла. Ул Россия регионнарында да, чит илдә дә бик киң тарала һәм исламның ныгуына һәм Казан басмасының гомумән Коръәннең бастырылуының шундый стандартлашуына китерә дип саныйлар галимнәребез. Күргәзмәдә 80-нән артык экспонат бар. Монда Коръәннең 18-нче гасырга караган кул язмалары, изге китапны өйрәнгән дин әһелләренең хезмәте, татар иммигрантлары тарафыннан Япониядә һәм Финляндиядә нәшер ителгән Коръән белән танышып була. Коръәндә аят бар. Аллаһның арканынан ныгытып тотыныгыз һәм аерылмагыз дигән аят. Һәм менә шушы аркан, шушы милләткә тотынып бергә алып бара торган аркан шушы Коръән. Коръән менә ул символик рәвештә шушындый көчле безнең татарларны, татар мөселманнарын шушы ничә гасырлар буе берләштереп тора. Тәкъдим ителгән экспонатларның бер өлеше Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның шәхси китапханәсеннән. Алар Коръәннең төрки теленә тәрҗемәсе, изге китапны уку техникасының барлык төрләре күрсәтелгән беренче басма, алтын тышлыктагы һәм асыл ташлар белән бизәлгән үрнәкләр. Монда инде Камил хәзрәткә күп кенә районнардан китерделәр күптәнге китапларны. Балаларны бик яратып җыя, аларны өйрәнә, алардан чыгып ул үзенең язмаларын, вәгазьләрен сөйли. Менә шуларны хәзер китереп, аларның хезмәте белән шушы күргәзмәгә бүләк итте. Күргәзмә башкалада узачак Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форум уңаеннан ачылды. Монда Казан мөселман дөньясында беренче басма Коръән чыккан шәһәр буларак тәкъдим ителә. Bu күргәзмә шушы республикабызда шушы матур зур чара алдыннан ачылуында очраклы түгел. Без инде монда кунакларны алып килербез, аларны күрсәтербез. Һәм инде һәр вакыт без иң беренче горурланып шушы музейга алып киләбез. Бу бүтән җирдә дә юк мондый Коръәннәр, мондый музейлар. Күргәзмә белән 12 ноябрьгә кадәр танышып була. Алия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.